Haumağın hürmetli televizor karausılar, İşinbay televiziyanın Selam kanalı tokundarında yerli bülek tapşırığı hedin menen Hana Maksutova. Kutladar programmaha her andanın şembe gününde 20 saat 30 minutta hem yakşembe günde ertengi saat 9'da efirga sığa. Toğan günler yılda kabatlana. Lekin kabatlanmay ütkeni. Baxit şatlık hem tadalık menen kiyilip durhun alda kütkeni. Kıyaşlı yılı nazlı aprel ayında öderinden matur gümür barımdарын bildiləusi televizor qarauсы dostlarımızı ителікli vakıqlar menen asın көңілден қайnar қытылайбыз, ерлі бүлегібіз сіздің үшін. Bu sandıkını bir kaçan aşağı görme. Niye? Açsan bitti baş kızım, bitti. Bitti baş. Abi ne oldu bu? Oğlunun laganeti koptu bit. Abi ya şu takıyor lagnet. Tatarca iğrenecek direk. Yalana yak. Bir şum tutmadı da benim o ya. Dertlikilerge iyerip eydene bir basalle. Hey hey hey. Bu şatlıklı yurtlarının sungusu bulmasalle. Hey hey hey. Basalle basalle teper teper basalle. Mahtur basuların ölen künellerle aşale. Basalle basalle kara ele atına. Ayakların iriksizden simağına tartılar. Abi bunu nişik jingip bulasın. Biyip. Benim bit ayaklarım biyi bilmeyi. Kungilin bile diye var. Yaşacağım varsan benim biyemezim bunu. Aklı çıksa külmegimde kiyermin digen idi. Hey hey hey. Müsip buyga jidu bilen kiyermin digen idi. Hey hey hey. Basalle basalle teper teper basalle. Mahtur basuların bilen
Хәзер Кытлаудар редакциясына килгән хат юлдарын укырга чыгабыз. Ишембай районының Арлар авылында яшәүче хөрмәтле әсәйбез, өләсәйбез Суфьянова Зөһрә Ильяс кызын күркәм юбилее 100 яшы менән ихлас күңелдән канатлайбыз. Хөрмәтле һәм кадерле әсәйбез, бүген барыбыз өстендә илаһи зур байрам. Йир йөзендә һинән дә яқты, рәхимле, олы йәнле зат юктыр. Тормыштың рәхәтен, күңелдән сафлыгын, намыстан паклыгын аңларга өйрәтүсе, үз яны аша узгарып, күкрәк ите менән иман индерүсе әсәй. Һин булмаһаң, без ояһыз кош, моңһыз, йырһыз һәм дугас кебек яшәр инек. Тормышыбызның ямиле, тәмиле булмас инне. Алланың мең рәхмәте яуһын һиңә, әсәй. Әсәй без яшьтән үк бик тырыш, сабыр холыклы, ихлас күңелле, йомарт кеше булды. Ул бик иртә хезмәт юлын башлай. Колхозда күп елдар һавынсы булып эшләй. Сөгелдердән дә, һугыш вакытында урман эшеннән дә ситтә калмай. Кайда гына эшләһә лә абруйлы, хөрмәтле эшче булды. Тырыш хезмәте өчен бик күп медалдар һәм мактау кагызлары менән бүләкләнде. Әсәйбез Хайран авылында туып, 1942 елда атайыбыз Суфьянов Абдрахман Ибраһим улы менән язмыштарын бергә бәйләп 63 ел матур тормыш юлы үттеләр. Улар 8 балага гомер биреп, безне тәрбияләп, укытып, гөрләтеп, туйлар үткәреп, олы тормыш юлына озаттылар. Хәзер әсәйбезнең 21 ян-янсәре, 29 бүләсәләре бар. Балаларына изге догаларын укып, фатихаларын биреп, каршы алып, озатып кала. Газизләрдән газиз әсәйбез, өләсәйбез, һәр аткан таң һиңә шатлык, бәхет, сәламәтлек, ян тыныслыгы бирһен. Тормышыбызга ямь өстәп, авырмай, кайгы хәсрәт күрмәй, балаларыңның изгелеген күреп, яшәлә яшә. Яшәү шатлыгы һин безнең өчен. Үтер юлыбызга үрнәк һин, сабырһыңда, олы яннәһеңдә, безнең өчен һәр саат кәрәк һин. Рәхмәт әсәй, бары өсендә. Без бәхетле һинең яныңда. Яшәмәңгә кадәр хөрмәттә. Тормыш ямле, тик һин булганга. Барлык изге теләктәр менән балаларың. Хөрмәтле Зөһрә Ильяс кызы, бер буатлык юбилейгы котлы булһын. Ишембай телевидение хезмәткәрләре лә балаларыгызның котлауларына ихлас кушыла. Тагыла бик озак еллар якындарыгызны куандырып, бергә бәхетле гомер итегез. Yuğalarının küngelinden yuğalıyanı Saklayım yine, yoklayım yine erkeğinin dağları Taşlama, erkeği taşlama yine izge dağından Taşlasan izgi dağından Min bәхетле буламам. Ташлама, әнкәй ташлама, мине изге дуғаннан. Ташласаң изге дуғаннан, мин бәхетле буламам. Tılsımlı da şifalı da Enekeyinin dağaları Dağalarının şatlıqına Titire durğanları Taşlama enkey taşlama Yine izge durğanlar Taşlasan izgi durğanlar Mini bәхетле буламам.
saklıyım minde erkeyden Üyrengen dığalarını Şitkereremen tükülmüş eşimi Min tezge devalarını Taşlama erkey taşlama Yine izge dığalarını Taşlasan izgi dığalarını Mini bəxtli bulalmam Taşlama erkek başlama Yine izge dıvanlan Taşlasan izgi dıvanlan Mini bəxtli bulalmam Taşlasan izgi dıvanlan Mini bəxtli Әхәдер, зәңгәр экрандар янына якынрак, Ишембай калаһында гомер итүсе Шафиковтар гаиләһен сакырабыз. Безнең гаиләбездә зур байрам, һәйкеле тормыш иптәшем, кадерле атайыбыз, олы атайыбыз Шафиков Радик Марат улының ошо көндәрдә күркәм юбилее. Уға 55 яшь тула дип башлана был котлау хаты. Кадерле бит Ишембай районының Нефисе касабаһында дөньяга ул сала. 10 класста туган мәктәбендә бик уңышлы тамлагас Әрмәс авторына юллана. Германияла 2 ел хезмәт итә. 1929 елда Розалия исемле матур кыз менән сәсләрен сәскә бәйләй һәм бик бәхетле, бәрәкәтле итеп тормыштан шатлык куаныштарын, кайгы һагыштарын бергә кисереп яшәйләр. 4 балага гомер биреп, уларда үз аллы тормыш юлына аяк баттырдылар. Кызганычка каршы, ул бит Фидан үзенең хәрби бурысын үтәгәндә Украинада һәлак булып калды, дип яза Розалия Шафикова. Гаиләгә төшкән улы кайгыны ла без бергә үткәргә тырышабыз. Бөгелеп төшмәскә, хезмәткә туганнарыбыз, балаларыбыз ярдәм итә. Безнең кадерлебез гомер буе МДДУ предприятиесендә эшләне. Ул алтын куллы балта ustaһы. Агастан нимәләр генә эшләмәй. Нимәгә генә тотынһа, уның кулларынан нурдар тама, бик егәрле эш эшләүчән ул. Без уны бик яратабыз, хөрмәт итәбез. Алсаклык, ябайлык, ихласлык, якындарын хөрмәт итәү, иң мөһиме тормышта ярату күп сифаттар хас якыныбызга. Илгеле атай, ярдәмсел, тугандарына ныклы таяныс, терәк ул. Кадерле без, сине ихлас күңелдән матур юбилең белән котлайбыз. Һиңә аяз күк иде, кырыстай ныклы сәламәтлек, кояштай озын гомер, сикез шатлыклар гына теләйбез. Сабыр хылыклы, мәрхәмәтле, ярдәмсел, кадерләрдән кадерле һин безгә. Киләсәктә лә киң күңелле, асы кидле булып кал. Һин яныбызда булганда без бик бәхетле. Һин әле яшьсең, дәрт дарманың көсең ташып тора. Әмма шул вакытта елкәңдә олы тәҗрибә ята. Шуңа күрә әйдә, артабанғы елдарыңда шатлык куаныстар, сагу хистәр, күркәм байрамдар һәм иргәңдә якындарың булһын. Һиңә көч куәт, суслык һәм дәрт теләйбез. Йылдар япрактардай кыйылһа ла, гомер кәбәндәрен усарга ашык мәле. Артабанда күңел матурлыгын, йөрәк йылыһын тугандарыңа, балаларыңа, кешеләргә өләшеп яшә. 55 яшь ул, ир егет өчен гомернең кап уртаһына. Тормышта үткән юлга һәгымталар яһап, киләсәккә яңа пландар корырсак кына. Һин бүген үзеңдән олы юбилеең 55 яшеңдә билдәләйһең. Ямле, кояшлы язгы көнгә ям итәргә теләгәндәй, табигатьнең ошо мизгелендә 55 ел элек дөньяга килеп, иң беренче сиратта ата-әсәеңдә барлык тугандарыңды һөендергәнһең. Бүген дә һин үзең тирә-ягыңдагы кешеләргә шатлык өләшәһең. Олыһын ла, кесеһенә лә һин кешелекле һәм кеселекле, абруйлы киңәшче. Шуңа күрә лә үзең олы ихтирам кылынганһың. Кешелекле бит һин, изге йәнле, ярдәмсел һин дуска, туганга. Һиннән газиз кеше бармы икән? Без бәхетле тик һин булганга. Хәтле аткан сихри алгы таңдар, килһен һиңә кояш нур булып,
сәләмәтлек, бәхет юлдаш булһын, куаныстар килһен ургылып. 55 яшь, күп тә, аз да түгел. Күңлең һинең һис тә төшмәһен. Һиңә насип булган бәхет, шатлык, якты көндәр мәңге үтмәһен. 55 яшең котлы булһын. Ходай һиңә һаулык бирһен. Барыр юлың ырыслы булһын. 60 тала, 70 тәлә, дус иштәре ишле булһын. Рухи дөньяң көсле булһын. Иң изге котлау сәламнәре менән катыны Русалия, улдары Илмир, Рәмил, кызы Вилия, кияүе Валентин, килендәре Регина, yeğenсәрләре Доминика, Ангелина. Хөрмәтле Радик Марат улы, 2 бишле күркәм юбилейгә котлы булһын. Көндәрегез бүләктәргә, куаныстарга, бәхеткә тулы булһын. Үткән елдар өчен кайгырмагыз. Кыш артыннан ямьле яздар, сәскәле өйдәр җитә, җитәлә, үтәлә китә. Ә кешенең эшләгән эше кала. Якындарыгыз һеҙҙең менән ғорурланырлык, бөтә йөрәктән хөрмәт итәрлек булһын. Ә үҙегеҙгә, ғаиләгеҙҙең бәхетен күреп, куанырға гына яҙһын. Тағы ла күп тапҡырҙар барлыҡ туғандарығыҙҙы юбилей кисәһенә йыуығыҙҙы теләйбеҙ. Якындарығыҙҙың йырлы бүләге һеҙҙең тарафтарға юллана. Ҡабул итеп алығыҙ. Ömürlerini bire Xuday sınar üçün Kaygılarını biredir uşudar üçün Tatısınlar deyip bir demliknin küçün Tuğanlarını bir yendir uşunun üçün Tuğanlıkның hislerine topu düşmesin Yürek avur sözler içtim üşümesin Kara meşe oralarını hiç gizmesin Gönül sığınırlık aşı jillere ismesin Senin bilen biz ikimiz bir tuğanlar Bir atanın bir ananın balaları Birden bulik tatulukta birge yaşik Sığınmasın tuğanlıkның oraları Tuğanlıkның hislerine topu düşmesin Yürek avur sözler içtim üşümesin Kara meşe oralarını hiç gizmesin Gönül sığınırlık aşı jillere ismesin Жеңіл бірге қайғыларыны Шатлықны да тек бөлішке шул бит татлы Алыштыра алмай Яқты бұл дүнияда Бір кімді ол туған деген бейік затны Туғанлықның хислеріне топы düşmesin Yürek avur sözler içtim üşümesin Kara meşe oralarını hiç gizmesin Gönül sığınırlık aşı jillere ismesin Tuğanlıkның hislerine topu düşmesin Yürek avur sözler içtim üşümesin Kara meşe oralarını hiç gizmesin Gönül sığınırlık aşı jillere ismesin Kara meşe oralarını hiç gizmesin Gönül sığınırlık aşı jillere ismesin
Әлфиянең Васильевка авылында гомер итүсе, яраткан катыным, әсәебез, өләсәебез, Клеина Әлфия Дәригат кызы 29 апрельдә үденең 55 яшьлек күркәм юбилейын билдәләй. Башлана был котлау хаты. Кадерлебез, таулар кусагына гына һыйнып утырган Гомәр авылында туган. Әлеге вакытта Васильевка авылында гомер итә. Ошо авыл мәктәбендә балаларга башкорт теле һәм инглиз теленнән белем бирә. Тормышта һәр кемдән яраткан укытучысы була. Ул уны гомере буена хөрмәт итә һәм рәхмәт тойгыһы менән искә ала, онытмай. Йөрәк түрендә аклай. Безнең яраткан кешебез дә тап шундай укытучы. Үз эшен яраткан, хөрмәт иткән остазы, укучылары ла хөрмәт итә, ярата. Әлфия Дәригат кызының укучылары район, республика кимәлендә үткәрелгән сараларда, конкурс бәйгеләрдә еңүчеләр. Үз эшен үтәл яратып башкарган якыныбыз хәзер хаклы ялда. Әмма уны укучылары онытмай, еш кына шылтыратып хәлдәрен белешеп тора. Байрам һайын котларга онытмай. Кадерлебез һөйекле катын да, хәстәрлекле өләсәй дә, назлы әсәй дә. Тормыш иптәше Вадим Михайлович менән ике кызга, Юлия менән Лилиягә гомер биреп, уларны тормыш юлына аяк батырдылар. Хәзер инде дүр дигән янсәрен һөеп, яратып туя алмайдар. Без уны бик яратабыз, хөрмәт итәбез. Кадерлебез, һиңә күп мәтләкләр әйтсәк тә аз кеүек. Матур гомер байрамыңда һиңә һаулыктың иң ныклыһын, бәхеттең иң улыһын, гомердән иң озынын гына теләйбез. Барлык яхшылык тыйган изге йөрәгең, сабыр холкың, барыбызга ла хәстәрлекле булганың өчен һиңә сикер рәхмәтлебез. Һәр вакыт һинең күңел йылыңды тоеп яшәйбез. Ярдәмеңә, акыллы кәңәшләреңә мохтаҗбыз. Һине сикер яратабыз, хөрмәт итәбез. Киләсәк көндәреңдә сәламәтлектә, муллыкта, кайгы хәсрәтсез, көлеп елмаеп үтсен. Безне һөендереп, тормышыбызны ямьләп, атайыбыз менән мөхәббәткә төренеп кенә озын-озак яшәргә язһын. Елдар үтә торһын, һаулар акһын, шатлык менән килһен яңһы. Без теләйбез алда гомереңдән бәрәкәтле, якты, нурлыһын. Озын гомер бирһен Ходай һиңә, һызламаһын аяк кулдарың. Бәхет, шатлык, куанычлар гына гөрләп торһын атыр таңдарың. Иңгез теләктәр менән тормыш иптәше Вадим, кызлары Юлия, Лилия, кияүдәре Илмир, Рөстәм, ян сәрдәре Артур, Алиса, Самир, Сафина. Зәңгәр күлмәк текте әнкәй, бер иштән икебезгә, бер булыр дип сүзебездә, бер булыр серебездә. Зәңгәр күлмәкләрдә икәү, кайта идек сулардан, еракмын, әнкәй яракмын, бүгенге көн шулардан очрамас микән әнкәй, су буйларына төшсәм, әнкәем зәңгәр күлмәкле, күңелләремдә исән. Ул да зәңгәр, мин дә зәңгәр, парлы күлмәкләр кидек. Әнкәй алдан, мин артыннан, икәү сулардан йөрдек. Зәңгәр күлмәкләрдә икәү, кайта идек сулардан, яракмын, әнкәй яракмын, бүгенге көн шулардан очрамас микән әнкәй, су буйларына төшсәм, әнкәем
Зәңгәр күлмәкләр киясе бер иштән кызым белән кик балам бу гомерләр әнкәйле булмый гелән зәңгәр күлмәкләрдә икәү кайта идек сулардан еракмын әнкәй еракмын бүгенге көн шулардан очрамас микән әнкәй су буйларына төшсәм әнкәем зәңгәр күлмәкле күңелләрендә исән әнкәем зәңгәр күлмәкле күңелләрендә исән әнкәем зәңгәр күлмәкле күңелләрендә исән күңелләрендә исән Киләһе кытлау сәлемдәре Ишембай районының Ямле Рәүдәк елгаһы буенда урнашкан Харга явылында туып үтеп, шунда гомер итүсе Сиддиқов Исфар Габдрауф улына юллана. Уны матур гомер байрамы менән тормыш юлдашы Фәнисә һәм уның балалары ян-янсәдәре кытлай. Кадерлебез, 1958 елның 1 майында дөньяга аваз салаты башлана бу хат юлдары. 1975 елда Макар урта мәктәбен тәмамлай. Шул ук елда хәрби комиссариат сакыруы буенча Салават сафында водитель һөнәрен үзләштерә. 1976 елның майында Әрмәс сафтарына юллана. 2 ел Казакстан сектәрендә погранцы булып хезмәт итә. Армиянең кайткас Ишембай буравы эшләре идаралыгында бираусы ярдәмчысы була. Калгана бираусы участкасында эшләгәндә тормыш иптәшен сораталар, сәсләрен сәскә билеп, 3 бала тәрбияләп үстерәләр. 1987 елда Салават калаһына милиция хезмәткәре булып эшкә инә. Милицияла ул 25 ел эшләп хезмәт ветераны исеменә лаек була. Тырыш һәм намуслы хезмәте өчен күп кенә медалдар, грамоталар белән бүләкләнә. Исфар Габдрауф улы хаклы ялга сыккаста эшен ташламый әле. Кызганычка каршы 2013 елда тормыш иптәше вафат булып кала. Авырлыктарга бирешмәй, хынмай, бөгелмәй, ул артабанда яшәргә көз таба. Бында уның якындары, тугандары ярдәм итә. Якыныбыз туган авылында йорт алып, яңнан өйләнеп, гөрләтеп дөнья көтә. Балаларына ярдәм итә, ян-янсәрләрен караша. Кадерлебез, бүгендә һөекле, бәхетле ир, хәсәрлекле атай һәм ул атайда. Без уны бик яратабыз, хөрмәт итәбез. Яз айында тугангалар, бәлки, уның күңеле саф, якты. Авылдашлары уны ихлас ярдәмчыл, изге күңелле булганы өчен хөрмәт итәләр. Без дә иң кадерле кешебезне туган көне менән кытлап, изге теләкләребезне генә әйткерәбез. Һәр вакыт шулай көчле рухлы, имәндәй нык, шат, көләс булып кал. Яныңда шатлык куанычларыңды, кайгы һагыштарыңды бергә бүлешердәй иң кадерле кешеләрең булуын бер касанда онытма. Иң мөһиме, Ходай һаулыктан бер вакытта ла айырмаһын. Тывыр таңдарың тыныс, көндәрең кояшлы, якты, кистәрең аяз, йындызлы, йөргән хукмактарың шыма, тура булһын. Туган көнең менән кадерле без. Иң изге теләкләр менән катының Фәнисә, балаларың, ян-янсәрләрең. Хөрмәтле Исфар Габдрауф улы, иң кадерле кешеләрегезнең изге теләкләренә без дә ихлас кушылабыз. Улар һайлаган йырлы бүләк һеҙҙең тарафтарға юллана. Ҡабул итеп алығыҙ. Килде көткән яҙҙар, күңел тулынаҡтар, киң яландар гөлгә күмәлә.
bir adı yaman havlap Kildim әлі ақış көліне Өткендерді ойлап bir adı yaman havlap Kildim әлі ақış көліне Ақış көлетін ақ тирәяғыттымап Сірейлі шазиқа қамыштар Искен әлетін май Қалағымда сыңылай Tanışmamдар tanıştavıştar Hisken әләтін май Қалағымда сыңылай Tanışmamдар tanıştavıştar Belki kilerhen tip, kilhen kurerhen tip Yar başımda usap babıtam Para kışlar hevza, gırır yedi buda Amin yarda yapayangıdım Para kışlar hevda Gırır yedi buda Amin yarda yapayangıdım Para kışlar hevda Gırır yedi buda Amin yarda yapayangıdım Para kışlar hevda Gırır yedi buda Amin yarda yapayangıdım Amin yarda yapayangıdım Haумағыты башлайым ядағы қатымды. Мин Әхмәт Гәрәйбен әйлі, Күгәрсін районы, Имағұж ауылынан һеҙгә ҡайнар сәләмдәр оҙатам һәм ҙур үтенес менән мөрәжәғәт итәм. Беҙҙең апайыбыҙ Идрисова Мәрзиә Ғәли ҡыҙы күркәм юбилейын 70 йәшен ҡаршылай. Беҙ һеҙҙең ярҙамығыҙ менән музыкаль бүләк тапшыраһыбыҙ килә. Ишембай районы Һарғай ауылында Исхаҡов Ғәли һәм Ғәниә Мал ғаиләһендә 1953 йылдың 8 майында бар тәбиғәт йәшеллеккә сумғанда бик матур гына ҡыҙ бала донъяға килә. Уға Мәрзиә дип исем бирәләр. Апайымдың бәләкәй сағын белмәһәм дә әйтә алам. Әнейем менән әтием беҙгә 5 балаһына дөрөҫ тәрбиә биргәндәр. Эш ергә өйрәтеп үҫтерҙеләр. Ғәләбеҙҙә бер генә бөртөк ир бала булғанғамы, барлыҡ ҡыҙ балаларға
ир ат эшен эшләргә туры килде. Утынын да быстык, бизәнен дә саптык. Мәрзия апайым иң өлкәне буларак бар көз уга төшкәндер. Безне карыгала, башка өй эшләрен башкарырга ла өлгерде. Хәтерләйем, апайымды Ишембайдан адна һайын хагынып көткәнемде. Сөнки ул сумка тултырып, тәмлекәстәр алып кайта ине. Бер генә бер тукыстыма тип, гармун хатып алып кайткайны. Ләкин абзыемдың гармун уйнау теләге булманы. Гармун миңа булырга язган икән, мин уйнарга өйрәндем. Апай, ул гармун өчен айруса зур рәхмәтлемен һиңә. Мөхәммәд Изнәм, авылдан иң матур егете ине. Ие дигән булам. Әле лә матур ул. Апайым менән армияга тиклем үк дуслашып йөрөннәр. Без уларга карап индийский любовь дип әйтә торгайнык. Бына шулай индийский любовьтар 1974 елның 27 апрелендә сәстәрен сәскә бәйләп, алып Казакстан якларына сыгып китәләр. Кыздары Зөлфия, Лилия, улы Флористова 15 ел Казакстанда яшәгәндән соң туган Башкортстанга кайту теләге туа. Балаларының киләсәген уйлап, улар Башкортстанга кайтып, Ишембай районы Нефтьсе совхозында зур йорт алып, әлеге көндә шунда гөрләтеп яшәп яталар. Апайым да, енәм дә бик уңгандар, егәрлеләр, ярдәмчылар. Апайым бешергән ашлар телеңдә йотырлык, дөньяһын гүл сәскәгә күмә. Кай вакытта барһаң да, уның бешкән бәлештәре, кыйган кыймактары өстәлдә. Енәм дә уңган, эшләмәгән эше юктыр. Барыла кулдан килә. Гармунда бик матур итеп уйнай. Спорт менән шөгыльләнә. Балаларына ла матур тәрбия биреп үстерделәр. Хәзер улар 5 балага олатай, өләсәй, иян-янсәрләре лә үзләренең уңышлары менән куандырып торалар. Икәнә лә исәнлек теләйбез. Кадерле Мәрзия апайыбыз 70 яшьлек юбилей менән ысын күңелдән кайнар-кытлайбыз. Һиңә ныклы сәламәтлек, күңел тыныслыгы, гаилә шатлыгы, кайгы-хәсрәт көндәр, балаларыңның, иян-янсәрләреңнең күңел йылыһын тоеп, игелекләрен күреп, енәм менән тигез, бәхетле озын гомер кисерүеңне теләйбез. 70 яшь ул картлыкның уртаһы. Гомер үтте дип уйлама. Енәм исән, балаларың янда, бәхетле һин апай дөньяла. Авырлыклар килһә, сабырһың, нур сәсә күзләрең көлгәндә. Беләһеңме, апай, һин бит безгә үрнәк тормыш юлында. Күпме генә теләк теләһәк тә, бик аз булыр кебек тоела. Кәрәк сакта ярдәм кулы һуздың, шәфкатьле һин һәр бер балаңа. Шуга һине барыһы ла яраталар. Дус тугандар, йөрәк килгеләп, һау сәламәт булып, тукһанды ла үткәрергә язган бергәләп. Тормыш шукмагынан горур атла. Каршылыктар булһа, туктама. Һау сәламәт булып, озак яшә. Тугандарың менән янәшә. Күгәрсен районы Йомагуж авылыннан һеңлеһе Нәйлә Әхмәт Ярәева һәм уның гаиләһе. Өфе калаһыннан һеңлеһе Рәгыйдә Кадырова һәм уның гаиләһе. Әнием иелгән, бөкрәйгән, тартадыр уфалла арбасын. Шул чаклар исемә төшәдә, кузгата yaraсын. Ufalla arabası, yüreğim yarası. Şıkırlı yollardan yerakla barası. Tırmışının nujası, tüyelgen arbanı tortadır hayalay bir oğul balası.
Кешертті, ошатты, ешетті. Аңладық біз аның файдасын. Шуңа да зарланмай бирешмей. Торттық біз Уфалла орбасын. Уфалла орбасы, yüreğim yarası. Şıkırlı yollardan yıraklı barası. Turmuşunun nujası, tüyelgen arbanı. Tortadır hıyalı bir oğul bolası. Ol şaklar yırakta kaldılar. Yok indi biz tortkan arbalar. Şol uzgan günlerge urelep ömürler tınğına ağalar. Ufalla arabası, yüreğim yarası. Şıkırlı yollardan yıraklı barası. Turmuşunun nujası, tüyelgen arbanı. Tortadır hıyalı bir oğul bolası. Ufalla arabası, yüreğim yarası. Şıkırlı yollardan yıraklı barası. Turmuşunun nujası, tüyelgen arbanı. Tortadır hıyalı bir oğul Hürmetli yırmın hüyüse dostlarımız. Oşunun menen yerli bülek tapşırığı tamam. Yemil yazın yılı, nazlı, kıyaşlı aprel, may aylarında üzerinden tuğan günlerin, itelikli gümür bayramların didelevsi, televizor karası dostlarımızı bağla bir tapkır. İtelikli vakıqlar menen asın köngülden kaynar kutlayız. Yakındarığız haylagan yerli bülek, hedin bayram tabının, yaktırak, yıllırak, көркемірек еттен. Хәзән хаттар, шылтыратулар күтіп қалабыз. Ekranda күрһәтелгән телефон һандарына шылтыратып. Якындарыгызды гомер байрамдары менән котларга ашыгыз. Һау, сәламәт булыгыз.